Әнәс Ибраһим улы Тумашев озак еллар Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында сәхнә рәссамы булып эшләде. Күренекле педагоглар Тимофеев, Вәлиуллиннан рәсем ясау серләренә өйрәнде. Әнәс Ибраһимович бик тынгысыз, эзләнүчән кеше. Театрда эшләгәндә дә ул үзен төрле жанрда сыный, пейзажлар, портретлар, тематик әсәрләр яза. Күргәзмәләрдә катнашырга ярата. Чын сәнгать кешесе әнә шулай гел эзләнергә, үз алдына төрле максатлар куеп эшләргә тиештер инде. Үзе әйтмешли, тормышның тулылыгын ул иҗат белән яшәүдә күрә. Сез нинди алымнар белән эшләргә яратасыз дигән сорауга ул болай диде. Без төрле алым белән эшли идек. Гомумән, ул бит кайтып кала әсәрнең эчтәлегенә, режиссерның күрүенә. Режиссер күргән әйберне рәссам да күрергә тырышырга тиеш. Үземнең театрда эшләгән чорымда мин, гомумән, реалистик традицияләрдә иҗат итә идем. Формалистлар алымнары белән дә куллана идек. Думбадзеның әсәрен куйганда без режиссер белән барып кайттык. Тбилисига, карадык грузиннар тормышын, аларның тауларын, ниләрен, тора торган җирләрен. И, гомумән, условный алым белән иҗат ителгә туры килде. Празат Исәнбәт белән без куйган идек актык елларда банкротны. Минем актык шул 80 нче еллар башында. Гомумән, без аны теге реалистик традиция түгел, Гомумән, театральный условный алым белән хәл ителгән идек. Әйләнеп йөри иде. Кругта, гомумән, икешәр этажлы, анда мебель генә реаль. Әнәс Ибраһимович, менә театр рәссамы белән нәкыш сәнгате, сынлы сәнгать белән генә шөгыльләнүче рәссам, алар арасында аерымлылыклар бармы? Ну, Стильдә, дип әйтимме, менә бу театрда эшләү сезгә нәрсә бирде? Ну, театрда эшләү, минемчә, рәссамга гомумән, Нәрсәгә өйрәтте? Гомумән, күп нәрсәгә өйрәтә. Театр бит үзе гомумән ул теге гади натурализм түгел. Анда условность бар, анда андагы алымнар төрлечә була. Шуңа күрә андагы ут та тормыштагы шикелле түгел. Анда гомумән Нитә икән, каядыр ут янып тора икән, анда ул кызылрак була. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мәҗит Гафури исемендәге Хезмәт Кызыл Байрагы орденлы Башкорт дәүләт академия драма театры Татар тамашачысына Татар дәүләт академия театры шикелле үк якын һәм кадерле. Шунлыктандыр инде ул башкорт дусларының спектакльләренә зур кызыксыну белән һәм яратып йөри, спектакль ахырында артистларны ялкынланып алкышлый, үзенең рәхмәтен чәчәкләр бүләк итеп белдерә. Татар. Иҗаты кебек үк, башкорт артистларының да иҗаты аның өчен якын, ул аларның иҗатына гашыйк һәм үзе күргән спектакльләрдәге образларны, артистларның уенын йөрәгендә саклый. Иң яратып караган спектаклегыз нинди булды? Иң яратып караган спектаклебез Ай тотылган төндә. Анда Гөлли Мөбарәкова үзенең бар көче белән, бар, бар энергиясе белән уйнады. Аннан соң Шамил Рәхмәтуллин, олы яшьлә, яшьтә булуына карамастан, ул шундый җиңелчә үзе, үзен сәхнәдә тотып, бик яхшы уйный. Нурия Ирсия, Ирсаеваны әйтә торган да түгел, ул алты ел элек татар теат, башкорт театры белән Татариягә килгән гастрольләрендә үзен Галиябану, Галиябануны уйнап, тапшырылмаган хатларда яшь Галия булып уйнап, Асылъярда уйнап, бик яхшы үзенең сәләтләрен күрсәттеләр. Фидан Гаффаров белән алар берлектә үзләре бик яхшы булып, бик яхшы уйныйлар. Рәхмәт аларга. Мин аларга бик зур теләкләрем шул, иҗатларында, Алгы көннәрендә һаман саен уңышлыкларга ирешсеннәр. Миңа Йөрәгемне менә иң беренче алган, җәлеп итеп алган спектакль Тапшырылмаган хатлар булган иде. Андагы ул матур актерларның уеннары әлегә кадәр менә 20 ел элек күргән спектакль, андагы Нурия Ирсаева инде. Нурия Ирсаева просто прелесть. Ул Нурия Ирсаеваның менә ул Галиясен мин бик яраткан идем. Һәм тагын аның бер Галиясе булды бит, Галия дигән спектакльдә. Нурия Ирсаева, Фидан Гафаров, Мөбарәкова, Рәхмәтуллин Алар инде әйтеп бетергесез. Һәрхәлдә Ирсаева булуга без бик сөенеп. Нурия Ирсаева сезгә иҗаты нәрсә белән ошый? Беләсезме, ул Нурия Ирсаеваның иң беренче менә үзе җәлеп итә ул безне. Үзенең матурлыгы белән, күркәмлеге белән, нәфислеге белән. Аннан соң ул бик кешелеклеге белән. Аның менә бөтен рольләрен дә караганда, аның рольләре бөтенесе кешелекле образларны иҗат итә дип әйтәсем килә инде. Аннан соң аның менә теле, алардан үрнәк алып яшисе килә. Гомумән, башкортларның теле матур шундый. Аларның җырлары матур, биюләре матур, үз-үзләрен тотышлары матур, аларның кунакчыллыгы матур. Мин аларга гашыйкмын. Билгеле бар инде үземә сөйкемле булган артистлар, әйе, аның иҗатлары белән мин кызыксынам, бик күп еллар кызыксынып барам. Мәсәлән, менә бик тә минем күңелемә, минем табигатемә ошаган Нурия Ирсаеваның иҗаты кызыксындыра. Нурия Ирсаевага Аерым тукталып үтәсе килә. Менә аның гел шулай популяр булып торуының сере нидә дип уйлыйсың? Минемчә, ул сәхнәдә бик табигый, бик сөйкемле, бик җылы. Бөтен уйнаган рольләре бик ихлас күңелдән уйный, чын күңелдән уйный. Бөтен йөрәген, бөтен күңелен биреп, биреп уйный. Әйе, һәм матур итеп җырлый, билгеле, дөрес, әйе. Тавышы бик матур. Игътибар белән тыңласагыз, сөйләүчеләр бик еш Нурия Ирсаева исемен телгә алалар. Әйе, Башкорт дәүләт академия драма театрының сәхнәсендә балкып янучы йолдызлар күп, әмма алар арасында Нурия Ирсаева үзенең таланты белән кабатланмас бер дөнья, балкып янучы якты йолдыз. Инде менә өч дистә еллар башкорт театрының әйдәп баручы көчләре арасында Нурия Ирсаева беренчеләрдән санала. Нурия Ирсаева дигәч, күз алдына аның ягымлы, аеруча хатын-кыз мөлаемлылыгына төрелгән нечкә хисле лирик героинялары килеп баса. Колакта моңлы, йөрәкләргә үтеп керә торган аһәңле тавышы, җырлары яңгырый. Нуриянең быелгы гастрольләрдә катнашуын белгәч, Минем аны студиягә чакырасым һәм сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, сөйләштерәсем, аралаштырасым килде. Шулай итеп, Нурия бүген бездә кунакта. Нурия, минем яныма рәхим итегез. Рәхим ит. Татарстан тамашачысына безнең телевидение аша үзеңнең Сәламнәрең белән мөрәҗәгать ит. Һаумыһыгыз, хөрмәтле тамашасылар! Казан калаһының сәнгать һөйгән, театр һөйгән тамашасылары! Һуңгы елгы килгән көндәрдән алып бүгенге көнгә тиклем ун ел вакыт үтеп тә китте һәм менә шул ун ел эчендә күпме үзгәрештәр булды. Каланың йөзе үзгәргән, тазарган, матурланган, кешеләре пөхтәләнгән. Гомумән, яхшылык ягына үзгәреш. Ә без инде һаман да шул ун ел эчендә олыгаю юлында. Чөнки ошо ун ел эчендә туып үскән балаларга ун яшь дигән һүз бит инде, күпме гомер үтә. Менә, ә шуга карамастан, миңа әле генә хушлашкан, хушлашкан кебек Казан тамашасылары менән һәм мин һагынып, ашкынып килдем Казанга тагы ла уның сәхнәһенә сыгып, тамашасылар менән очрашырга. Нурия, сизеп торам, безне караучы тамашачылар күбесе синең иҗатың белән генә чикләнеп калмыйча, тормышың, холкың-фигылең турында да белергә тели торганнардыр. Гомумән, без аның рольләрен яхшы беләбез, сәхнәдә уенын яратып карыйбыз, ләкин менә тормышта ул үзе ничегрәк икән дип сорыйлардыр сыман. Мин инде сине бик яхшы белсәм дә, үзең дә әйтеп киттең, без синең белән күптәннән танышлар. Ләкин үземнең хәзерләгән сорауларыма нинди җавап бирәсеңне алдан белмим. Ләкин синнән бар тик шуны, бу сорауларга эчкерсез рәвештә, уйлап тормыйча, чын күңелдән җавап бирсәң иде, килештекме? Әлбиттә, әйе, әйе. Әйдә, синең балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле. Ямьле, гүзәл Башкортстанның кайсы районында, нинди гаиләдә туып үстең син? Мин Миякә районында Дим буендагы Канбәк дигән кескәй генә бер авылда туганмын. Был авылдың исеме Ханбәк, дөресе, ләкин ул Канбәк булып киткән нишләптер. Был безнең авылдың тарихыннан инде Хан Бәк исемле кеше үзенең якындары, тугандары менән, хезмәтчеләре менән күчеп киткән сукындырудан касып һәм дә Тауның араһына гына яшеренеп ултырган. Һәм шул авыл безнең вот шуннан башланып киткән инде. Димәк, бу татар авылы икән. Татар авылы, әйе. Астрологик китапларда игезәкләрне барлык башка билге кешеләреннән дә аерып алуы авыр диләр. Чөнки алар күпкырлы, үзләрендә күптөрле холык һәм күптөрле типларны туплаганнар. Әйтерсең лә менә бер кешедә бөтен кешеләрнең сыйфатлары тупланган. Менә сез, игезәкләр, үзегезнең билгегезне ничек аңлыйсыз һәм ничек итеп күз алдына китерәсез? Чынлап та, игезәкләргә бик күп сыйфатлар хас. Беренчедән, алар кешеләр белән тиз аралаша. Икенчедән, нинди генә авырлык килсә дә, аны сиздермәскә тырыша, ул авырлыкларны җиңеп, һәрвакыт үзенең максатына ирешергә тырыша һәм күп очракта бу максатка ирешә дә. Өченчедән, игезәкләр кешеләр белән әйбәт мөгамәләдә һәрвакытта дип әйтер идем мин. Бервакытта да кешеләргә этлек теләмәс. Бервакытта да кешеләргә авыр сүз әйтергә тырышмас. Минемчә, игезәкләр киң күңелле һәм, Флюра Габдрахмановна әйткәндәй, алар тырыш. Игезәкләргә дуслык хисе бик хас. Һәм игезәкләр кешеләр белән җиңел элемтәгә керәләр, иҗади дуслыкка. Мин бик яратам төгәллелекне. Тырышу гына бер әйбер, ә менә эшне җиткереп, ювелир рәвештә эшләргә яратам. Һәр эшне дә. Игезәкләрнең кәефе бик үк тотрыклы түгел. Ләкин аларның уңай якларыннан әйтәсем килә, игезәкләр әгәр бер эшне алыналар икән эшләргә, алар аны ерып чыкмыйча туктамыйлар. Ул егылып инде чиргә сабышырга мөмкин, ләкин үзе башлаган эшне ул һәрвакыт ахырына илтеп җиткерә. Менә монысы аның игезәкләрнең иң уңай сыйфаты. Аннары соң тагын бер Кызыклы ягы бар игезәкләрнең, алар теләсә нинди эшкә маһир. Менә монда артисткалар утыра, җырчылар утыра, шагыйрәләр утыра. Әгәр аларны башка эшкә куйган булсаң, башка һөнәр сайлаган булсалар, алар ул һөнәрдә дә менә шушындый югары камиллеккә ирешкән булырлар иде. Чөнки игезәк ниндидер камиллеккә ирешмичә туктамый, туктый алмый ул. Ул инде менә борып җибәрелгән кебек, ул бара да бара, ахырына җитәргә тырыша. Шулай дип беләм. Игезәкләрне аңлавы читен, диләр. Шуңа күрә мин кайбер сораулар белән сезне тирәнрәк аңларга ярдәм итәсем килә. Әйтик, менә аларга тирә-юньне еш кына үзгәртеп торырга кирәк, ди. Бирегә инде эш урыннарын да кертергә мөмкин, шулай ук торган җирегезне һәм хәтта, сез инде мине гафу итегез, тормыш иптәшләрен дә алыштыру сорала икән. Сез моңа ничек карыйсыз, игезәкләр? Андый төрләндерү безгә хас, шулай ук хас дип әйтер идем мин. Чөнки төрлелектән безгә стимул күбрәк килә. Яшәр өчен стимул күбрәк була. Игезәкләр үз-үзләренә һәм тирә-юньдәгеләргә таләпчән. Шуңа күрә камиллеккә омтылу, минемчә, табигый. Без яшь чакта шагыйрь Зөлфәт менә мондый юллар язган иде, Үз-үземне һаман аңламыйм, әллә кеше, әллә Алла мин. Мин болай ук дип әйтә алмыйм, ләкин мин еш кына үземне үзем аңламыйм. Ләкин менә үзгәрүләргә, үзгәрүләрне ярата диләр, мин үземдә андый сыйфат тоймыйм, мин киресенчә даимилекне яратам. Минем хәтта эш өстәлемдә берәр кеше минем кәгаземне күчереп куйса, минем ачуым килә. Минем Кәгазьләрем, китапларым, минем салып калдырган түфлиләрем дә мин ничек салып калдырсам, шулай торырга тиеш. Әгәр аны кемдер читкәрәк алып куя икән, инде минем ачуым килә, чөнки мин чыккач аны үз урынында тапмыйм икән, ул миңа менә эш урыны буенда шулай. Гомер буе, дип әйтмим инде, 17 ел радиода эшләнгән, менә хәзер 10 ел Казан утларында. Шуның арасында бераз гына сикергәләп алу булды. Дөнья газетасында эшләп алдым. Аннары соң Татарстан хәбәрләре газетасында эшләп алдым, аннары соң Татарстан журналында эшләп алдым. Ниндидер бер боргалану булды. Шул 40-тан узганнан соң. Менә яңадан кире үз урыныма утырдым. Казан утларына кайттым да, хәзер инде даими. Мин бакчага йөрергә яратам, аннары тагын өйгә кайтырга, бүтән чит илләрдә йөрергә, башка шәһәрләрдә, диңгезне яратам. Чыннан да андый нәрсә бар. Миңа боларның берсе дә туры килми. Мин Син гомер буе оригинал булдың инде. Гаҗәеп сабыр кеше һәм минем эчемдәге тышында. Әгәр дә миңа яхшы кеше икән, мин менә үлгәнче аңа җанымны да бирергә мөмкин, һәрвакыт ул минем янымда булачак, үлгәнче. Начар икән, мин аңа сразу йөземне дә күрсәтәм, телемне дә күрсәтәм, ул кеше белән мин аралашмыйм да. Һәм алыштырмыйм да, нитмим дә. Менә шул бер дусларым бар икән минем, һаман шулар киләләр, шул ук кешеләр минем дусларым. Өйдә дә минем әллә нинди теге менә кайбер кешеләр мебельләрне күчереп йөриләр бит инде, алыштыралар. Минем шул килеш ничек булса шулай тора инде. Мин андый түгел. Ә шулай да квартираларыңны бик еш алмаштырдың бит әле. Ул бит миннән тормады. Нәрсә бирделәр инде, подвалдан подвалга, аннан яхшырагына шул театр нәрсә бирде, шуңа күчереп йөрисең. Минем белүемчә, гаиләгездә дә барысы да медиклар. Сез дә аларны шулай гел яңалыкка, сез аларны шулай тартып торасызмы, этеп торасызмы? Ну, гаиләдә безнең дүрт врач булып чыкты шул. Күп, күп инде ул кечкенә семьягә. Минем онык та бар әле, ул да врач булса дип шуңа сөенеп йөрим. Азат дигән онык бар. Хатыным врач, но ул мин аңа өйләнгәндә ул инде студентка мединститутта. Малаем врач булды, ну бездән көнрәк алгандыр инде. Килен тоже врач. Менә ничек килеп чыкты инде. Менә оныкны укытып булса ярый инде. 13 яшьлек онык бар. Игезәкләр алар ялгызлыкны яратмыйлар диләр. Бу чыннан да шулаймы? Мин ялгыз була алмыйм. Ялгызлык, минемчә, ул бик, ничек тә бит әйтим инде, ну, наказание, наказание дип әйтсәң дә татарча була инде. Әйе, әйе, мин кешене яратам. Даже кешеләр белән ял итәргә барганда да көлеп сөйләшәм бит, мин Сочиның иң теге кеше күп булган урамнарын йөрергә яратам. Шул җирләрне яратам. Әйе, шундый җирләрне яратам. Ә менә сез акча мәсьәләсендә ничегрәк? Игезәкләрне бит я бик юмарт булалар, я алар Саранрак диләр. Сез үзегезне ничек, саранрак дип исәплисезме, әллә бик юмартмы сез? Мин, минемчә, әтигә ошаганымдыр. Минем әни саранрак и, әти бик юмарт и.